TV. Сәлем дуслар! Эфирда татар эстрадасының шәп жырларын һәм клипларын үзенә туплаган музыкаль каймак хит парады. Бүген әлеге шәп композицияларга өстәп җырчыларның гайбәтләре хакында да сөйләшербез. Ни кызганыч, артист тормышы имеш-мимеш гайбәтләрсез бармый. Бер көнне 100 меңлек күлмәк алган икән дип язсалар, икенче көнне шул күлмәк аркасында аерылган дигән мәгълүмат та ишетергә була. Хит-парадта катнашучы җырчыларның үзләре хакында нинди шәп яңалыклар ишеткәне бар икән. Хәзер белербез. Барысын да сезгә мин, Ландыш Нигъмәтҗанова сөйләрмен. Башлыйбыз. Хит-парадыбызны әлбәттә өр-яңа җыр белән башлап җибәребез. Таныш булыгыз, Рафис Калимуллин исемле башкаручы. Рафис әле танылып кына килсә дә, үзе хакында гайбәтләрне еш ишетә икән. Иң истә калганнарның берсе төркемендәге җырчылар үзеннән матуррак җырлый. Рафис бу яңалыкны ничек кичергәндер сөйләмәде, ләкин елмаюына караганда чамалап була. Алай озак елап утырмаган бугай. Ә башкаларның гайбәтенә җырчы нейтраль карый. Күрмәскә, укымаска, ишетмәскә тырыша. Кирәк булса үзләре сөйләр әле ди ул. Рафис башкаруында "Син минем" җыры белән хит-парадны башлап җибәрәбез. Yaz məni, sinsiz tağın arı tağ məni. Yanaşəmdə seni bolmazsan, köngül tolu zarı məni. Tağlarımı da sin minəm, yazlarımı da seni minəm. Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da seni minəm. Tağlarımı da sin minəm, yazlarımı da seni minəm. Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da seni minəm. İrtələri də tankışı, minə köklərə kötərgən işin suyum ikən şoşı. Dağlarımı da sin minəm, yazlarımı da seni minəm. Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da seni minəm. Dağlarımı da sin minəm, yazlarımı da seni minəm. Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da seni minəm.
Татар эстрадасының танылган автор башкаручысы Хамид Каримов сезгә чираттагы шедеврын тәкъдим итә. Адаштык бугай композициясе. Темабызга килгәндә җырчы гайбәтләргә тискәре карый. Аның фикеренчә, кеше чәйнәү гомумән ир кеше эше түгел. Үзе ул күзе белән күрмәсә, бер гайбәткә дә ышанмый икән. Үзем турында гайбәт ишеткәнем юк. Әллә чәйнәрлек нәрсә юк, әллә үземә җиткерергә куркалар, дип белдерде автор башкаручы. Олы тормыш юлына озатканда кешегә күрәселәрен алда әле дисәләр, мин Хамид ишетәселәрен алда әле дип. Алсу Фазлыева белдерүенчә, хәзер гайбәт үз актуальлыгын бер сәгатьтән үк югалта. Чөнки социаль челтәрләр заманында яшибез ди ул. Җырчылар белән тамашачы арасы бик якын булу сәбәпле, элеккеге вау-эффект юк дип саный җырчы. Элек концертларга чыккач, фото төшәргә килгәндә, апа-абыйлар чынлап та иреннән аерылганмы, кызым Мәликә Мәскәүгә күченгәнме дип сорыйлар иде. Хәзер барысын да бездән алдан белеп торалар, дип шаяртты ул. Интернет киңлекләренә чумганчы, әйдәгез клип карыйк. Әтиемнең капкалары клибы белән Алсу Фазлыева 13-нче баскычта.
якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиемне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Рамил Аймединов интернеттагы яңалыкларны укып кайвакыт шок хәлендә кала. Укучылар игътибарын җәлеп итәм дип журналистлар әллә ниләр яза. Шуңа бераз кутырам. Үзе хакында ишеткән иң мәгънәсез гайбәт имеш рус кызына өйләнәм. Алай гына да түгел. Рамил үзе намаз укый, ә үзе урыс кызын кияүгә ала дип язалар анда. Мондый төр яңалыктан соң ни көләргә, ни еларга белмисең инде. Рамил көләргә дә, еларга да түгел, җырларга кирәк. Yıldızday yaltırağın күк yüzündə Jür yazdım senin nazlı ismine Мәңгегә бергә булу хыялымда Суретің һәр вакытта күз алдымда Кайда җан гөлем, якты күз нурым Сөйкемле җаным минем язмышым Кайда җан гөлем, якты күз нурым Сөйкемле җаным минем язмышым Ходаем инде безне айырмасын Мәхәббәт бар икәнен онытмасын Мәңгегә күңле бездә җыр яшәсен Бер кайчан сөю хисләре сүнмәсен Кайда җан гөлем, якты күз нурым Сөйкемле җаным минем язмышым Кайда җан гөлем, якты күз нурым Сөйкемле җаным минем язмышым Музыка каймакның киләсе композициясендә Илназбах һәм Гүзәл Идрисова дуэты. Пар алма дип моңланучы ике гашыйкка кием мәсьәләсе буенча ныграк бәйләнәләр икән. Берәр костюм тиктерсәк, ел буе шуны чәйниләр дип сөйлиләр алар. Башта Илназның йыртык киеменнән җырлый дип сүксәләр, озак та үтми алмалар төшерелгән костюмнарын тәнкыйтьлиләр. Ә гайбәткә килгәндә күптән түгел Баклар гаиләсен кыз белән байытканнар. Бер мәлне котлыйбыз сезне, кызыгызга исем сайладыгызмы әле дип йөдәттеләр. 4-нчегә авырлы булуыма үзем дә ышана башлаган идем инде. Ә барысына да малай ясау серләре дип аталган концерт аркасында булып чыкты. Мин анда йөкле булып кыланган идем, дип искә алды Гүзәл. Миңа калса бу имеш-мимешләр 4-нчене алып кайтмыйча, бакларны калдырмаста. Монысын инде вакыт күрсәтер, ә әлегә аларның чәйнәлгән костюмнарына күз салыйк. Ofisin ise olmaz.
Yazda şeşekke kumile olmamış bakşaları Kızarıp da ağlanıp da ilgiri olmalarım Parılmadı Yaşineli seyilip Mehabet bakşalarında Siyurozga dürünüp Parılmadı Yaşineli seyilip Mehabet bakşalarında Siyurozga dürünüp Almalarının şeşkelerin salkın kırrav almasın Berkisken olma yolğanmı bu Birge yazmasın Parılmadı Yaşineli seyilip Mehabet bakşalarında Siyurozga dürünüp Parılmadı Yaşineli seyilip Mehabet bakşalarında Siyurozga dürünüp Бик юаш һәм тыйнак булып күренгән Рамил Галимҗанов та усал һәм кырыс була ала икән. Кайчанмы? Үзе хакында дөрес түгел сүз, ягъни гайбәтләр ишетсә. Шуңа күрәдер Рамил турында сәхнә артында бернинди имеш-мимеш тә ишетелми. Молодец, Рамил. Кирәкле сүзләр таба беләсең икән. Утыр әле әни яннарыма Бір бушатыйм әле күңеліне Син янымда булган шакта миңа Шундый рәхәт, шундый күңелле Кулларыңны кулларыма алыйм Тыйм әле синең жылыңны Башкайымны инәреңә куйып Тыңлыйм әни моңлы жырыңны Кулларыңны кулларыма алыйм Тыйм әле синең жылыңны Башкайымны инәреңә куйып Тыңлыйм әни моңлы жырыңны Утыр яннарыма Сузый әле моңлы көйләрне Рәхәтләнеп икәү җырлыйк әле Читкә куеп барлык эшләрне Кулларыңны кулларыма алыйм Тыйм әле синең жылыңны Башкайымны инәреңә куеп Тыңлыйм әни моңлы жырыңны Минзияр Шаймарданов мондый имеш-мимешләрне колак читеннән генә уздыра. Мөгаен шуңа күрә җырчының үзе турындагы гайбәтләр ишеткәне дә юктыр. Башкалар хакында ишетсә дә кычкырып йөрми, озакка истә дә калдырмый икән. Ләкин моңа да карамастан, җырчы белдерүенчә, әгәр син кеше телендә икән, димәк сине беләләр, димәк сине таныйлар. Бу күзлектән карасак, Миндияр инде танылган. Чөнки ничә атналар дәвамында ул музыка каймак алып баручыларның телендә. Синең карашларың клибы 9-нчы баскычта. Карыйбыз. Açıp uyudum perdelerine Tulgan ayını kururge Saf hislerim kümelimden Yaktı nurga ürüne Sinem karaşların, karaşların, karaşların Emin unutmamın, unutmamın, unutmamın Sinem
Қарашларың, қарашларың, қарашларың Мен ұнытмамын, ұнытмамын Сенің қарашларың, қарашларың Сенің қарашларың, қарашларың, қарашларың Мен ұнытмамын, ұнытмамын, ұнытмамын Сенің қарашларың, қарашларың, қарашларың Мен ұнытмамын, ұнытмамын қарашларың Сенің қарашларың, қарашларың, қарашларың Мен ұнытмадым, ұнытмадым қарашларың Хәзер минем чират яраларын бәйлим композициясы белән 8нче позицияга менеп җиттек. Гайбәтләргә килгәндә минем тормышымда да алар еш очрады. Ландыш пластик операция ясаткан, ландыш кем беләндер сугышкан һәм башкалар. Ләкин мин бер дә борчылмыйм. Урыслар әйтмешлим, минем гайбәтләргә иммунитет. Сөйләсеннәр, таратсыннар. Ә мин үз максатларыма ирешеп алга атлавымны дәвам итәм. Сезнең өчен яраларын бәйлим җыры. Бергәләп тыңлыйбыз. Яратула ялгыш, яратмауда ялгыш Нишләттең син бәзене, язмыш, язмыш Ташлыйсың да килми, көтәсең да килми Күңел, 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 киртәләрне белми Киле, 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 яраларың бәйли Йөрәк җылымы тыным белән Истезәлер алар, анысын төгәл белән Киле, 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 яраларың бәйли Йөрәк җылым тыным белән Истезәлер алар, анысын төгәл белән Бәхете бит ул бүген, син янымда булсаң Булмаска да мөмкин, киләчәк дип торсаң Үткән ул үткәнне, килерме көткәнегә Кем гаепле инде, аралар беткәнегә Киле, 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 яраларың бәйли Йөрәк җылымы тыным белән Истезәлер алар, анысын төгәл белән Рината Тайга гайбәт сүзләре кыю кызлар төркеме таралгач күбрәк ява башлый. Электә имеш-мимешләр ишетә идем, ләкин төркемнән аерылгач алар күбәйде. Аеруча Ринатага Рүзилә төркемне тараткан дигән сүзләр ошамаган. Бик күңелемә кереп калды. Аерым сольный проектлар ясау Ленара белән икебезнең теләк иде, дип аңлатты җырчы. Рената бу очракта дөреслекнең нинди булуын белү җиткән. Һәрбер яңалыкны күңелеңә якын ала башласаң, күңел җитмәс. Шуңа күрә юкка борчылмыйк, ә синең җырларыңны тыңлыйк. Артык ышануым күп вакытта төшә кыйммәткә Ялгышларым мине көчле итә Табышларым мине яшәтә
Егілер білен Йыллар өткен Табар үшін жеткен Бір сөзді Бір сөзді Дусларыма дип җырлаучы Эльмира Сөләйманова үзе хакында әллә нинди сүзләр ишетергә туры килгән. Айруча җырчының гәүдә төзелешенә бәйләнәләр икән. Берсендә Эльмира Сөләйманова 30 килога ябыкканлыгы турында статья күрә. Рәхәтләнеп укыдым. Ничек ябыкканым үземә кызык булып тоелды. Анда әллә нинди дару ичеп ябыгым турында язганнар иде. Мине фотосурәтләрдә күргән кешеләр даруның файдасыз икәнен аңлаганнардыр. Мин инде ничә ел шул бер үк авырлыкта бит дип көлде җырчы. Аңлавыгызча, дуслар, айруча төрле даруларны рекламалаучылар дөрес түгел мәгълүматны таратыр алдыннан яхшылап уйларга да кирәк. Кызлар айда биергә. Утырып бармадыгыз әле. Каршы чыгып атын бәйләр дустың булсын дигәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Күңел түрләрендә урын дусларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Риске дос язяны алмаштырмаз дилер бит. Кирдисәләр утка кере сыналган дусларым бит. Кирдисәләр утка кере сыналган дусларым бит. Күңел түрләрендә урын дусларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Хит парадыбызның 5-нче баскычында яшь җырчы Айрат Ибраев урнаша. Әйткәнемчә, ул әле яшь җырчылар рәтендә. Шуңа күрә үзе турында әллә нинди гайбәтләр ишеткәне юк. Шулай да җырчы гайбәтләргә каршы. Айрат җырчылар белән бәйле яңалык һәм мәгълүматларны башкаларга таратмый. Айруча алар шәхси тормышка бәйле булса. Шәхси тормыш пәрдә артында калырга тиеш. Кемнең ничә баласы, алар барысы да бер ирдәнме? Тамашачыга бу мәгълүмат түгел, ә иҗат кызыклы булырга тиеш, ди Айрат. Пар канатым дип җырлаучы Айратның әлегә тормыш иптәше дә юк. Ник мондый мисал китергәнен үзегез уйлап бетерегез. Ә әлегә сүзне үзенә бирик. Мине бүгенге көнем белән яннарыңда бәхетле. Ходай бирде икебезгә пар канатлы бәхетне. Өннәп алган, сынап алган, син минем пар канатым. Үземнеке итеп сине гомерлеккә яраттым, гомерлеккә яраттым. Сынап алган, син минем пар канатым. Үземнеке итеп сине гомерлеккә яраттым, гомерлеккә яраттым. Иңләгәнедә тормыш күген, иңләрдә пар канатлар. Икәү тигез атлаганыда хыяллар ул парадылар. Өннәп алган, сынап алган, син минем пар канатым. Үземнеке итеп сине гомерлеккә яраттым, гомерлеккә яраттым.
4-нче баскычта язларда табылдың композициясы белән Лилия Хуснуллова. Лилия кеше сүзен бик авыр кичерә. Гомумән җырчы бар әйберне йөрәгенә якын ала икән. Шуңа күрә дә ул сары матбугатны укымаска тырыша. Шулай да үзе белән бәйле бер гайбәтне сөйләде. Барс Медиа компаниясе белән эшли башлаган вакытлар иде. 1-2 концерттан соң София Ротаруның оныгы татар эстрадасын яулый дигән язма чыкты. Башта яңалыкның минем хакта икәнлеген белмәдем. Укыгач шаркылдап көлдем дип сөйләде Лилия. Дөрестән дә Лилияның бераз Ротару чалымнары бар. Үзегез игътибар белән карагыз әле. Кышларның ак буран бүләге шатнама, суыгы түзәрлек янәшә булганда сөйгәнем, күренә матурлык, гүзәллек. Язларның исседә, төседә сөйдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табылдың сөйгәнем. Язларның исседә, төседә сөйдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табылдың сөйгәнем. Күзләрем муллыкта шулай да ялгызым, байлыкта күренми нигәдер җәйләрнең җылысы, йөрәкне җылытып өлгермәй. Язларның исседә, төседә сөйдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табылдың сөйгәнем. Язларның исседә, төседә сөйдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табылдың сөйгәнем. Музыкаль каймакның беренче ишлеген Иркә ачып җибәрә. Кем-кем Иркә үзе хакында гайбәтләрне бик күп ишеткән. Алар мине сәхнәгә аяк баскачта каршы алды дип сөйләде җырчы. Беренче һәм иң истә калганнары колхоз рәисенең кызы булу. Имеш Иркәне әтисе акча түләп йолдыз иткән. Әле алай гына да түгел, ел сайын тиешле сумманы да түләп барган икән. Буларның барысында Иркәнең әнисенә күршеләр сөйләгән. А коллегалары турында ишеткән сүзләргә җырчы шулай ук ышанмый. Үзләре әйткәнне ишетсәм генә инанам, кеше сөйләп йөрмим дип белдерде ул. Экраннарда Шөнвәли җыры белән Иркә. Татарстанның атказанган артисты Фирдус Симаев иҗат дәверендә әллә нинди гайбәтләр ишеткән. Мәскәүдә фатир алган, Норлатта миллиард сумга түләп йорт салдырткан, 400 меңлек баян алган, булар барысы да Симаев турында. Ләкин Фирдус андый яңалыкларны укып күнеккән инде. Минем акчаны санагач рәхәттер инде аларга дип Норлат мишәре.
Ә менә шәхси тормышына бәйле гайбәтләрне җырчы кичерми. Журналистларны кисәткәнем бар, юк бар сүз язарга кирәкмәгәнне беләләр, дип аңлатты Тимаев. Артык сүз сөйләп ташлаганчы, мин дә аның клибын карап үтәргә тәкъдим итәм. Белсәң иде, ул бүген 2нче урында. Син искәдә бәлки алмыйсыңдыр, мин дәштем әле түзмәдем. Юк шул онытмадым, әй син яшьлек ярым, сине генә эзли күзләрем. Белсәң иде, белсәң иде, белсәң иде, үзгәрүләр күңелне, калышулар насыйп булмаса да, нинди бәхет сине сөюем. Utlar gibi yanıp, sinden zelemi güne kilse de. Bilsen miydi, bilsen miydi, bilsen miydi, özgürlülerin gününe, kavuşurlar nasip olmasa da, nindi vakit seni seviyorum. Һәм ниһаять бүгенге абсолют лидерыбыз Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Заманында әле зур сәхнәгә беренче адымнарын ясаганда, Алсу да Азат та үзләре хакында гайбәт ишетсәләр бик борчыла торган булганнар. Ә хәзер исә моңа бары тик пиар итеп карарга күнеккәннәр. Заманасы шундый, синең турында сөйлиләр икән яхшы. Ә начар итеп сөйлиләрме, әйбәт итеп сөйлиләрме, монысы инде икенче мәсьәлә, дип белдерде Азат. Ләкин моңа да карамастан җырчылар иҗатны имеш-мимешләрдән өстен куя. Тамашачы гайбәтне түгел, безнең тырышлыкны бәяли ди алар. Синең өчен сөйләрем җыры белән Алсу һәм Азат Фазлыевлар беренче урында. Şulay da işit yüreğimde, sina gına bergen sözlerimini. Senin için, senin için, senin için beni söylerim. Senin için, senin için, senin için yanıp yürülerim. Singing out, singing out, singing out, benim senin eşim. Yaşım var, yaşım var, yaşım var, senin eşim. Senin için, senin için, senin için beni söylerim. Yaşım var, yaşım var, senin eşin. Singing out, singing out, singing out, benim senin eşin. Yaşım var, yaşım var, yaşım var, senin eşin. Бүгенге тапшыру тәмам. Сөйлисе гайбәтләр дә бетте. Чыгарылыш ахырында шунысын әйтим. Җырчыларның да йөрәге, күңеле бар. Шуларга бик каты бәрелмәсәгез иде. Барыгызга да күңел тынычлыгы, яхшы кайф теләп, мин Ландыш Нигъмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Күрешербез.